Дуслар, карагыз әле бу тиктормаш җәнлекләрне. Аларны күзәтү шундый кызык. Таныдыгызмы соң үзләрен? Сурикатлар бу. Сурикатлар бик тә үзенчәлекле җанварлар. Кыргый табигатьтә аларны Африканың көньягында очратырга мөмкин. Африка халкы сурикатларны кояш фәрештәләре дип йөртә. Шушы кечкенә генә җан ияләре шайтаннан сакларга сәләтле. Имеш, шайтанын кем белсен, ә менә агулы йылан һәм чаяннардан сурикат чыннан да саклый ала. Йылан агулы кешене үтерергә дә мөмкин. Сурикатка ул тәэсир итми. Шуңа да кайберәүләр бу җанварларны кулга ияләштереп, йылан һәм чаяннардан саклана. Сурикатлар җылыны, кояшны бик ярата. Төннәрен чүлдә өшемәс өчен алар бер-берсенә терәлеп йоклыйлар. Гомумән, сурикатлар бергә һәм бердәм булуның файдасын яхшы белә. Алар 20-30 җәнлектән торган бер төркем булып яши. Төркем башлыгы әни сурикат. Ул гадәттә әти сурикатка караганда зуррак була. Бу җан ияләре иртән торгач төркемнәре белән өннәрен чистарталар. Берничәсе дошманнар күренмиме дип сакта тора. Бу җан ияләре бик кызыксынучан һәм оста. Алар йыланнарны җиңел генә алдый ала. Соңгы елларда сурикатларны өйдә дә үстерә башлаганнар. Ләкин алар ялгызлыкны яратмый. Шуңа да аларга ниндидер иптәш алырга кирәк. Алар эт һәм песи белән дә уртак тел таба белә. Башта үзеңә иптәшкә сурикат аласың, аннан соң сурикатка иптәш булсын дип песи алып кайтасың. Кызып килеп чыга.